Көз алдымда шаулап 100 ел өтті. Тел зинашылары үлеп бітті. Ялған шыға дүния тар екен. Көңілім әр күн илге бәхет күтті. Бәхет күтіп, ой келебін сүтті. Ішшәнләргә бәхет бар екен. Кишләр зәңгәр, таңнар ал екен. Ни шақлы дайылар дүнияға келді. Ни шақлы нәбиләр дүниядан кетті. Мин һаманда эшлим, мин исән. Күнгә қарап күліп йөргән өчен, кешеләргә шатлык биргән өчен, йөрәгем яшь, күңелем шук икән. Әллә миңа үлем юк микән? Сөз әйтергә тәвәккәллек кирәк. Сүз йөрәккә ялкын үткәрә. Сүз киптерә, төп башына терәп, сүз меңнәрне яуга күтәрә. Сүз зиһенне кайрый кайрак кебек. Сүз ишләрне ипли кырычтай. Сүз көрәшкә чыга байрак кебек. Сүз дошманны кисә кылычтай. Язам, сызам, язам, уйлыйм, ярармы дим. Кешеләргә файдамы бу, зарармы дим. Хурлыйммы мин, зурлыйммы мин аларны дим. Ак намусым күзен тутырып карап тора. Иртә таңда намусымнан куркып ятам. Яткан килеш үрлеп алып шилем тартам. Кишен язган юлларымны йыртып атам. Йөрәгемнең бер ярасы канап тора. Гомер итсәң төшеләнеп, күкрәк киереп, ялган язып, намусыңа ришвәт биреп, тыштан балкып, тыштан янып, эчтән шереп, бар булганчы юк булуың ярап тора. Үзем өчен генә шигырь язам. Шигырь язмый тора алмаганга. Каләмемне ай нурына манам, агачларда яфрак шаулаганда. Айлы кичтә зәңгәр утта янам, йөрәкләрдә хисләр кайнаганга. Үзем өчен генә шигырь язам, шигырь укыр дуслар калмаганга. Каләмемне таң нурына манам, агачларда яфрак шаулаганда. Үзем өчен генә шигырь язам, шигырь язмый тора алмаганга. Чәчәкләрдән нәфис төсләр алам, агачларда яфрак шаулаганда. Үзем өчен генә шигырь язам, хыялымны тормыш алдаганга. Бөгелмәдем, бирелмәдем ширгә. Моңын җиңеп кайгы сагышның, тешем кысып шушы туган җиргә, ун тырнагым белән ябыштым. Һәм җир бирде салсал көчен, иркен сулыш алды үләннәр, туп турысын ярып салыр өчен алмас кылыч бирде пәйгамбәр. Балтык суларында yüzәсеңме? Сахалинда балык сүзәсеңме? Чиләбедә шуен кыясыңмы? Хәтта бузлы, салкын кытыпта туган якларыңны онытма. Бик быйыксаң чык таяпан кырга, туган якларыңның җырын җырла, Галиябану сылу миркәм диген, тиздән кайтып җитәм диген. Хәтта бузлы, салкын кытыпта татар икәнеңне онытма. 100 кабат әйләнәм тулган
толғанам. 100 қабат құл берем кішіге, 100 қабат ойланам, сызланам. 100 қабат юл берем кішіге, 100 қабат обынам, сүртінем, 100 қабат тоянам кішіге, 100 қабат кимсінем, алданам. 100 қабат ышанам кішіге, 100 қабат шитсінем, шитленем. 100 қабат кизенем кішіге, 100 қабат сүйінем, құшланам. 100 қабат сұқланам кішіге. Мен Тақталашық ауылында 1921 елінің 23 майында түнлә туғанмын. Шуңадыр, әй түнлә туған деп бүртиләр иде. Бәләкәй шағымда әниемнең бір сөйләгәне хәтердә калган. Янкеләр песи шығарған шақ еді. Сандуғашлар сайрап тұра, қарлығашлар қанат қаға. Менә шундай ямлы иртәдә мин шишмәгә суга төштем. Су алам дип, бір бидрәмне шишмә тирәнлегенә батырсам, ни күзләрем белән күрим, бір бәләкәй генә малай йөзеп йөргән була бит. Шул малай бәләкәй генә куллары белән шиләгемнең шитенә ябышып менмәсенме? Мин аны кызгандым да, өйгә алып кайттым. Куеныма кыстырып өйгә алып кайттым. Аңа Гамил дип исем куйдык. Шуннан бирле ул безнең малай булып өйдә калды. Ул малай син инде минем үскәнем. Бар акылым, уйна. Мин бу хикәягә бик нык ышанайдым. Шишмәдә йөзеп йөргән малайны күз алдына китереп, сәкегә йөз түбән ятып, кул аяклар белән тыпырчынып, менә шушылай йөзә идемме дип, кат-кат сорап тилмертә идем. Безнең сары йорт каршында әти башка чыккан елны утырткан зур матур бакча бар иде. Ул бакчада 9 алмагач, 3 шомбырт агачы, 1 миләш, 1 иянке һәм кыйма буйлап сап-сары чәчәкле сәрви агачлары тезелеп утыралар. Алмагач ышыгында җиргә кагып өстәл эшләнгән. Ул өстәлдә кунаклар белән сабан туй, җыеннар вакытында гына утырып чәй эчәләр. Минем ярты гомерем шул бакчада үләннәр арасында тәгәрәп яткан ал яңаклы, ире алмалар эзләп үтә иде. Иң яраткан, соңыннан сагындырып төшләремә кергән урыным менә шул бакча булды. Безнең әтинең колхозга кермичә генә айрым хуҗалык булып, үз тегермәнен тарттырып, рәхәт кенә, тыныч кына яшәп ятасы килгән булган икән. Әмма замана җилләре әти уйламаган, көтмәгән яктан искәннәр. Менә августның караңгылы яктылы бер иртәсендә без сәфәр чыктык. Уралга барабыз. Уралга. Сау булыгыз инде, Такталашык урамнары. Таныш янкеләр, таныш атлар, таныш этләр. 1929 елда 8 yaşım тулғаш мәктәпкә барган идем. Укытучы апа минем фамилиямны ишетү белән син үскәнем монда укымыйсың, бар кайт дип чыгарып җибәрде. Бәхетле балалар утырып калдылар. Киндер күлмәк, киндер ыштан, uzun ак шуба, аякта шабата тигән 10 яшьлек малай, шит элемент, сыйныфый дошман булдым. Туган үскән җир кадерле дә, каһәрле дә икән. Бүген авылда миңа батып торырга урын юк. Урамда уйнап йөрергә минем инде хукым юк икән. Бу җирдән кытыш-кыш гаделсезлек бар икәнен 10 яшьтә белдем. Кынагаларым минем бер шамадан, хәзер аны күтәрә алмыйм. Менә шуларның берсе менә монда ята, менә бәләкәй генә. Бу 38 елны үзем язган китап менә. Шундай китаплар шыгарасы киләдер. Мине әдәбиятка Мугайын Габдулла Тукайның шигырьләре китерде инде. Шул 6-нчы класста укыган чагыннан башлап, менә инде сакал агарганчы тырышам инде мин.
1931 елның август айы. Менә без Магнитогорскида зур баракта тұрабыз. Янәшәдә рус малайлары, Шуаш, Мордва, Удмурт малайлары да бар. Иң башта мин рус малайлары белән дуслашып, бик әйбәтләп русча сүгенергә өйрәндем. Хәзер укытучы апа безгә җыр өйрәтә. Без аяк үрә басып, укытучы апа артыннан кабатлап җырлыйбыз. Поплары да калмасын, мулласы да шалмасын, салып ташласын. Безнең кебек бил бөгеп, безнең кебек тир түгеп эшләп ашасын дип кычкырып җырлыйбыз. Әйтерсең лә тир түккән кешеләр кебек. Татарстаннан бик еракта, Урал таулары артындагы далада без татарча сабак алдык. Безнең кичкенә кулларыбызга Габдулла Тукай, Хади Такташ, Галимҗан Ибрахимов, Мәҗит Гафуриларның китаплары килеп җитте. Күңелләребезне дулкынлатты, нурландырды, үстерде. Бала кичкенә чагында ана телендә белем алсын икән ул. Ана телендә белеп алып үскән бала телен онытмый, милләтен югалтмый, ватанын алыштырмый. Һәр кемгә дә иң газиз тел ана теле. Анда гына сабый чакның раушан гөле. Кышкы кичтә биләрнең әкиятләре, әниләрнең бәллүр җыры, бәллүр кие. Ана теле. Сине üzülеп яратканга ұшам дисәк, безгә булдың канатлар да. Дошман белән көрәшкәндә үткен кылыч, балдай татлы дуслар белән сайрашканда. Кайчагында адашкандай булам да мин, уңны-сулны шәйләмичә йыгылам димен. Туган телем, балкыта да барыр юлым, күз алдымда ярылып ята кыйблам минем. Син ничек язучы булдың? Нинди китаплар укыдың? Юмор, сатира ничек языла дип, бала чага гел тәнкәгә тия. Ничек язучы булганымны сөйләп бирү дә җиңел эш түгел икән ул. Без бит инде бала чакта барыбыз да түбәтәйгә ком тутырып уйнап үстек. Инде язучы буласы малаймы, инженер буласы малаймы, кымны кем күбрәк тутыргандыр, анысын кем белсен? Бер вакыт кар явыр алдыннан безнең сыйныфка яңа укытучы Риза абый килеп керде. Ул Урал эшчесе газетасында эшләгән икән. Хәсән Туфан үз күзләре белән күргән. Риза абый әдәбият телен аеруча яратып, җанлы итеп алып бара иде. Ул сыйныфка кергән вакытта аңа ярып әкрен генә атлап Пушкин, Гоголь, Тукай керә төсле тоелды. Безнең сыйныф балаларының язучы булу теләге уянды. Мин дә Габдулла Тукайны усарлык шагыйрь булырга теләп, кулыма моңлы саз алдым. Еллар үтә тора. Укытучы булырга теләп, Троицк шәһәренең татар педтехникумына укырга кирдем. Яш вакытта салкын баракларда торуларның нәтиҗәсе буларак минем тез буыннарым авырта башлады. Беренче курсны тәмамлап, Магнитогорскига кайтып, озак кына больницада ятып чыктым. Шуннан башлап, парта артына утырып сабак укулар насыйп булмады. Металлургия комбинатына кара эшче булып урнаштым. Шай армагыз минем белән. Мин хәзер эшче класс. Сугыш башланды. Көненә 12 сәгать эшлибез. Кагаз кытлыгы. Контордан чыгарып ташланган иске нарядларны, бер яга ак иске чертежларны җыеп, дәфтәр тегеп, шигырьләр яза башладым. 1949 елның көзендә заводдан чыктым да, өстемә яңа костюм чалбар киеп, галстук тагып, Коръән калынлыгындагы кулъязма китабымны алып, шагыйрь булырга Казанга киттем. Менә Казан. Мәтбугат йортында мине беркем белми. Алдан билгеләнгән бер көнне Гази Кашшаф кабинетында бер төркем язучылар җыелды.
220 шиғыр тупланған китабымны ашып, қышқырып оқырға тұтындым. 17 шиғыр оқығаш тоқтаттылар, тітіп аттылар, тәмәм пышыраққа батырдылар. Фатирыма қайттым да, фанер шимаданымны бикләп, туры вокзалға кеттім. 49 жылына бек ұлы дәфтер білән Қазанға бардым, жазушыларны көрдім, Абдурахман Абсаламовны, Авзал Шамовны, Сибғат Хакимны, байтақ қынақларын, шүгірлер оқыдым. Вази Кашшаф башлық болып тұрадыр ол шағында. Ол шағында сын башлық Ахмет Береке еді, ләкин Қазанда түгіл еді. Мына бек шабеттіріп, тұрышып оқыдым. Шыннан таңқитлерге тұтындылар. Ең башта таңқитлап ташладым, мен тетіп ташладым Махмуд Хусейн. Барысы да құрлап шықтылар енді. Шыннан екінші күнні мен бұлардың бірсінде ішеннәшмеші де, сауылдашмеші де, оларға бек қаты өпкелеп, рәнжіп қайтып кеттім. Мен ойлап қайтып едім, мына бұл кісілерді мен пейғамбар кебек кісілер біләдір ем. Бұлар бек әшәкі кісілер екен deyip, әр шиғыр язырға келген малайының башына тұғып, деге сендіреге тырышалар екен бұлар. Соның үшін мені отыралар екен deyip, бек асуланып, өпкелеп қайтып кеттім. Бары 3 жыл аннан соң біріне де жазмадым. Dünya qarаңғыланды. Сәлеметлік шәптен түгіл. Аяқ, кул буынлар ауырта, тігушілер мастерскойына мүдир болып урнаштым. 3 yıl şiğir yazmadım. Tuberkuloz başlandı. Şiğir kitabımını bastırıp шығарам deyip, халық білән трибунадан сайрашам deyip, 19 yıl şiйләнгәннән соң гына әдәбиятка килдем мен. Батып барган чакта Абзал ага Шамов белән Сибгат ага Хаким пул суздылар. Капка ачтылар, хәерле юл теләделәр. Ірді
иҗатын да яратам, проза әсәрләре дә бар аның. Гамил Афзал татар шигъриятендә кыю, үз фикерле, киң карашлы шагыйрь буларак билгеле. Чөнки 1950 елларда әле бөтен татар әдәбияты соцреализм кысаларында булган вакытта Гамил Афзал иң беренче булып шушы системаның иң төп кимчелеген, ягъни кешедән куркак кул ясау сәясәтен күтәреп чыга. Һәм ул шушы шигырьләрдә изоп теле белән тормыштагы һәр нәрсәдән курка торган, үз фикерен, күңелендә зур омтылышлар ятса да, әйтеп бирә алмаган лирик герой тудыра. Бер шигырендә ул аны исеменә дә чыгара, тун астындагы кыюлык дип атый. Күңелендә 2000 яшәүче, я булмаса күңелдә арыслан булып, кулында куян булган кеше сурәтен тудыра. Һәм моның сәбәпләре турында да уйлана. Мәсәлән, ул безнең алда апа кара такта дигән шигырендә аны үткәнне каралтып, коммунизмга ышанып яшәүдә күрә. Әлбәттә, Гамил Афзалның бу концепциясе бөтен татар шигъриятен үзгәртә. Без инде 50 еллардан соң көчле гражданлык лирикасының барлыкка килүен, татар шагыйрьләренең тормыштагы сәяси, иҗтимагый хәлләр хакында курыкмыйча сөйли башлауларын менә Гамил Афзалның шушы концептуаль яңалыгы белән бәйләп карыйбыз. Изоп теле белән яза бит ул. Ул акыллы укучы өчен яза, интеллектуал укучы өчен яза. Гамил Афзал үзенең вөҗдан дөрестлеген яклауы белән, курыкмыйча хакыйкатьне әйтеп бирүе белән татар дөньясы өчен алтын бизмәнгә әйләнә. Безнең алда опа, кара такта, фәлән шырны үтәбез, юш борыннарны тарта-тарта үткән заманнарны тетәбез. Үткән заманнарда гына булган ахмаклар һәм кара эшлеләр, ярлыларны мыскыл итеп торган кан ишүче бозык кешеләр, әшәкелек, алдау булмый торган саф, бәхетле тормыш корырбыз. Туры юлдан гына барырбыз без, конфет кына ашап торырбыз. Бер җитәк. Якты киләчәккә килә, нидер тузды, нидер яңарды. Үткән заманнарны сүгә безнең хәзер чәчләр агарды. Хәзер безнең акыл керер чаклар. Сакалымны сыпырып уйланам. Кемдер безнең заманны да мактар, кемдер сүгәр әле бер заман. Бер җитәкче өстән хәбәр итте. Сәйфетдинов, артык шапырынма. Ревизор ди синең янга китте, саклана күр, Аллаһ хакына. Бик мәслихәт булды. Алдан белгәч, алдан күреп куйдым чарасын. Куйрыңа китереп баскач кына тыз-быз чабып кая барасың. Иреле ваклы барлык хаталарны кагаз белән күмдек пөхтәләп. Сводкалар, протоколлар, акт, приказлар яздык дистәләп, МТСым сәгать кебек эшли. Büyük уйлар килде башыма, сиберттереп куйдым һәммә җирне, күлеп тора һәрбер машина, 100 ел яткан шупны күрәп түктек. Кымнар сиптек, тәртип хилафсыз. Кабинетта утырам. Идеальны, хур кызыдай, пак һәм гынахсыз. Ревизорны әйтим, нәләт төшсен. Ашмады бит шыңга гамәлем. Күттем, күпме михнәт чиктем. Эшем генә китте әрәмгә. Килмәде. Кошлар абзарында ата күркә, эш турында ялгыш фикер йөртә. Кабинетта утырып кич һәм иртә телефоннан сөйләп гомере үтә. Мин җитәкче, үзем беләм диеп кабарынып йөри түшен киереп. Тәрәзәдән карый, чәчен тарый, абзар ремонтлауга салкын карый. Секретаре ана үрдәк бикә белән
Күнде театрға кетем. Премия яза. Кімге дейсің? Секретарға, матур көзлер үшін. Жетекшінің ішін тәнқит етті, керте үстіне мініп, әтәшеттен. Коллегалар! Біздің ота көрке іш ішлемей фақат көзлек сүрді. Тауықларға жем табағы сұрап язған заявкабыз ойлар бойлап сокын астында ята. Иптәш тети жемні жерден шөплей, кет кәреки. Сөз алды қас. Эшләр нашар бит. Көп салғалы иптәш начальник. И қышқыра бізге, и оқыра. Ауызынан исі аңқып тұра. Матур ғына хатына була тұрып, ана үрдә бике білән моральсізлік. Жемірік абзар, хаман ярық олақ, қиғақ. Икенші күн. Приказ. Саботажник әтәшеттен білән ата қазны іштен қуарға. Биби тауық білән биби қазға яшкеулер етіп, дәртлі язда қорға иптәш білән шәуке иптәшні қуярға. Қышлар начальнигі ата көрке, секретарь, ана үрдәк бике. Шілтір суюлында кейенде шіләклерін, ләпірдәші су бойында талларым тирәклерін, дейіп үзіне үзәклерін, талларым тирәклерім дейіп үзіне үзәклерін, талларым тирәклерім deyip üzüle üzeklerim, dallarım direklerim deyip üzüle üzeklerim. Alma bulup alga düştü izgi dileklerim, doğan yak bizeklerim, dallarım direklerim, dallarım direklerim deyip üzüle üzeklerim, dallarım direklerim deyip üzüle üzeklerim. Şıltır suyulunda köyende şileklerim, lepirdeşe su buyunda dallarım direklerim, dallarım direklerim deyip üzüle üzeklerim, dallarım direklerim deyip üzüle üzeklerim, dallarım direklerim deyip üzüle üzeklerim, dallarım direklerim deyip üzüle üzeklerim.
хәбәр булды. Кімге қойғы, кімге шатлық. Киле бізге башқаладан олды башлық. Шушы елны, фәлән айда, фәлән күнні жиыбырақ жүру керек итәгіңні. Шақырларына асфальт біле көміп қойық. Көрінмәсін тишік ярық, ауыш қайық. Қалғанларын екләмә һәм вәғәз білән. Томаларбы сифр білән, қағаз білән. Ей тұтындық сәбірерге урамларны. Буяп қойдық қапқаларны, қималарны. Сейкәлтәләр түзәтілді, тигізленді. Шағарыбыз матурланды, һәм бизәнді. Келді қунақ. Ішләпәлі, макинташлы, ияқ қағып исәнләшті қырығына. Әбізаны көрігіз деп біздің ішіне комбинат қалып кеттік тұрығына. Қонағыбыз бик әдәплі, тайнақ, ғырур. Завутларда қарап үйрей тимір тұмыр. Әбіз байлар 100 кішілік банкет залы жиһазладық шаққат тұрышын аны. Ей, таш бәғірде іріп оғар бұйемлерге, 40 түрлі коньяк үстеллерде, полякнықы, әрмәннікі, ғарапнікі, күміш қағаз, алтын мұхыр, капрон бүкі, шампанский ликер фәлән ансын-мынсын, бір стакан ішуілі көзі тұнсын. Шуынды иттіріп әзірләдік үстәл үстін. Хуша кетсін, әрлемәсін план үшін. Ұжмақ етіп көрсін әйді дүния езін, күрмәләнсін әйт алмасын шілтә сөзін. Үстәл тулы абрикослар, лимон, yüzüm. İnede çör urun yok, bana iki kuzum. Tavuk iti, urdek iti, kuyan iti, şaşlık iti, kızdırılgan bulan iti. Kipken balık, Estirhanda jillegenin. Tığınsan, kursun eyde kurmegenin. Bulsun hakim, bulsun halim, bulsun nadan. Көңіл болу, қатыр қалу бір қалжадан. Құдырат келе, құдырат кете бір қапқадан. Икра біле кита қойтарттық Камчаткадан. Бар да әзір, мәжліс емін күшейтірге. Кімге қойша нәрсе дейіп тосайтырге. Кәйіфлеріні көтерірге бақал тұтып, әзірленді 7-8 қойнарны тоқ. Сізнің үшін менім жаным фида дейсін. Бір әрсінің қатынына қолы дейсін. Біздің үшін қибаттағын көріп қалу зор кішінің қызғаныш қам дурак шағын. Халық тулы шул ұжмаққа кірді қонақ. Өзі жабық, өзі қырыс, өзі тайнақ. Но, иптәшләр, ташық, бір решсіз дейіп, бір стакан салқын кефир алды сұрап дурак. Үріліп алды 2 тілім қара икмәк, ауыз шитін яулық білән сүрт дейіпләп, ішләпәсін сұра макинтошын кейіп, оңыштырап шығып кетті рахмет дейіп. Мұрдар кетті, қарап бұлдым, янды кеше, шәпрешлар елап қалды сөйленмеше. Мына шуннан соң өзің ойла оңына солына. Нешек іспес әйтірге қазір 10.000 сомны. 20-ші ғасыр. Фән техника шыры. Таш урамлар тақыр, кул қысулар қыры, синтетика шыры кулға кулай кебек. Неон лампылары ясалма ай кебек. Кәғәз шәшәк тұтып, ясалма дұс келі. Ясалма шатлығы көңілге хуш келі, темір сәләмәтлік, шаблон оңаш тілі, синтетик күлмәгі, синтетик хис кебі. Біз уйдейбіз кебек неон яқтысында, барда ялған кебек, бик оқшаған шыңға, оқшасада шыңға синтетик хис шиклі, көңіл пұшмағында сәрлі сандық беклі.
Ясалма күн істе, ясалма йын істе, ясалма süt олда, ясалма дәрт қанда. Яңартылған никах, ясалма ихтибар, ясалма сықлану, ясалма ақсымнар. Ясап қойған бүйір, тігіп қойған еррәк, ұрлап алған байлық, сұрап алған бүләк. Ясалма елмаю, ясалма ихтирам, ясалма шаққатып, исім кетіп тұрам. Бақыр тамыр буйлап сірлі қыдрәт аға. Робот шахмат уйный, робот шиғыр яза, робот доклад сөйлешә фикерләр таба. Галимнәр елмая, наданнар қол шаба. Синтетик тіш қойдым, синтетик шәш үрәм, синтетик міндерді синтетик тіш көрәм. Лазер мені тишеп қоя пластмас ерек, ашыдар ұшып, елмайырға керек. Ялғаулы кірфіклі яғымлы ес күлі, емлі жәйлер өтті, яңғырлы күз күлі, резин күпшә білән Şayan şın kile, indi alda bulmay, tabiği şın kile. Kerekler гадәттә җитди була. Гадәттә клоуннар трагичный була, усаллык бар. Биография иҗатка чыга әлбәттә, ләкин гадәттә юмористлар үзләре юморны аңламый. Заманында мин тарихи темаларга тотындым, һәм Сөембикә дигән роман язып ташладым. Аннан соң Себер ханының иң сөекле хатыны Сүзгәбикә турында хәбәрләр бирдем. Аннан соң Габдулла ханның сөекле кызы Гайшабикә турында басыла торды, күрәсең бу Гамил Абзалга ошамаган минем әсәрләр. Бер заманны карыйм, җитди партийный гәҗитәдә миңа эпиграмма, пародия чыга. Әле нинди генә үтергеш пародия. Ханбикәләр тирәсендә бик шуалма Батулла. Ханбикәнең яңаклары алсу алма Батулла. Алар яратса да сөймә. Безгә пар түгел алар. Киндер штаныңны кидә, ат җигеп колхозга бар. Менә шушындый бер кызык әйбер чыгарды име, үпкәләдең дип тә сорыйлар. Юк, Гамил Абзалга үпкәләп булмый, чөнки ул үзенең сатирасында әдәбиятка ярдәм итә торган иде. Һәм дөресен генә әйткәндә, миңа бу әсәрләрем өчен Тукай бүләге дә эләкте. Димәк, Гамил Абзал үзенең сатирасы белән миңа Тукай бүләген яулап алып бирде, чөнки өстәгеләр бөтенесе дә шушы эпиграмманы укыганнар. Башкортстанның Шәрип авылындағы туганнарымда ауырып ятам. Дәндә корга шукырлык ит юк. Сул аякка басып булмый. Сызлауына түзәсең инде. Кеше түземле икән ул. Кул язма шигырь китапларым алтау булды. Күрәсең, хәзер миннән рәт чыкмас. Хәзер үлсәм дә ярый дигән уйлар керә башлады башка. Авыл артындагы урманда өздереп сандугачлар сайрый. Кәкүкләр кычкыра. Җиләс иңгер-меңгердә лапаслар түбәсеннән ай калкып чыга. Клуб яныннан яшьләрнең шат авазлары, кычкырып көлгән, җырлаган тавышлары ишетелеп тора. Яшьләр гармон уйнап узалар. Мин түшәмгә карап ятам. Şiremlerge şarkı şirimi uramda yürüyümün min, uramda yürüyümün demin, berrevne kuzlim demin, yüreğimde hiç düşünmüm, siyemde simim demin, siyemde simim de uzun yatlarga da birmim min, yüreğimde hiç düşünmüm, siyemde simim demin, siyemde simim de uzun yatlarga da birmim min, siyemde simim de uzun yatlarga da birmim min. Sidenimden sirlerim var, sirlerim sirleşmimin, sirlerimle sirleşmimin, kurreşkeş endeşmimin, üzdeklerini üzerim yar, üzdene sizdirmimin, üzdene sizdirmimin de üzümden bizdirmimin, üzdeklerini üzerim yar, üzdene
Үзіне сездірмеймін де, өзімнен бездірмеймін. Yalındırmıyor sümüler, yüreği yansın eli, yürekte yansın eli, kümerge kalsın eli. Urese de utturmayayım, üzerine alsın eli, üzerine alsın eli de, üzerine alsın eli, üzerine alsın eli de, üzerine alsın eli. İlla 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 la, illa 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 la, illa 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 illa. Üzerine alsın eli de, üzerine alsın eli, üzerine alsın eli de, üzerine alsın eli. Бұлай ғына кету ярамай. Егетлік түгіл. Юғалтасы да нарың жоқ. Тағын бір талпынып қаралы. Тағын бір талпынып қаралы. Мен зәхәрленіп, усал елмайып тартқалашырға тұтындым. Тішні қысып, жан ашысы білән тартқалашқанда, меңа ердемге келділер. 1955 елінің күзінде Совет әдәбияты битләрендә минем бір юлы 9 шигырем басылып шықты. Мен иркен сулап қойдым. Инде шығып барған жан кире кіріп, дүнияға 10 тырнағы білән ябышты. Мен яшли башладым, йөри башладым. Инде иркенләп, йылы-йылы, күлә-күлә яза башладым. Күн-түн. Шәріп ауылы миңа бик күп нәрсә берді. Тұрмышқа мәхәббәт, шытылдап тұрған тупасырақ юмырлы халық тілін, тема сюжетлар берді, собырлық берді, илһам берді. Мен аның исемен, Ғамил Абзал деген исемні, шул мектеп елларында, менә шушы китап шыққан елларда деп ойлара керек, 68-ші ел менә шыққан китап, 69-ші еллар. Мен бірінші сыйныфқа кірген жыллар бұл. Аның инде пафостырақ тігі жоллар енем, қызыл гүлләр деп әйтуде. Ләкин шундый рәхәт менә шундый матур тегем жырлап тұрайын, аны шигыры жырлап тұра жетмәсә. Аны сөйләүчеләре шундый килештіріп жырлайым. Менә біз балашағарда, мен балашаға болып әрі бұтырға шейін менә шушы шигырдан енем. Әлі шуларада бұл бүйт әлі Ғамил абының жырлары шунда үріліп бара шулай болғанда. Менә ул шундый заман. Менә ул шыр Ғамил абы шыры иде. 69-ші, 60-ші еллар, 70-ші еллар шыры Ғамил абы шыры. Минем бүгін күнде еткенде инде бұл минем рухи ұстаздарымның бірсі, һәм ең біріншісі деп етсем де була. Бұл үзе Ғамил Абзал Тукай булам деп өскен. Менә кеше әйтәләр бит. Мақсат қойырға тиеш кеше. Мақсатын қойса, ул мақсатына ирешә, хыялына ирешә диләр. Ул чынлап та мин Тукай булам дип үскән кеше. Мин Тукай булам дигән. Һәм ул Тукай дәрәҗәсенә җитмәсә дә, үзе менә дигән зур әдип, зур шагыйрь булды. Аның остазлары минем белүемчә берсе шул Тукай, аның чын мәгънәсендә менә ул. Шу аның юморы халыкчанлыгы каян килә, Тукайдан килә, һәм әлбәттә икенчесе Бабичтан. Шәйхзада Бабичны бик үз иткән ул. Аның менә шушы сатирасы, юморы Тукай белән Бабичтан чыккан менә шушы китапларның килеп чыгуы, менә шушыларның икесенең кушылмасыннан килеп чыккан дип әйтергә була. Ғамил Абзал авыл бер авылның алыйк. Аның авылында бер авыл гына да түгелдер. Аның галерея, типлар галереясы, авылның кимигенә юганда Сабирҗаны да, Сәрвәрәтдине дә андаймы. Тагын әллә кемнәр анда шул әсмәбикәләр кимигенә югалган. Менә шу китабының карасаң да ул авылның һәрбер типлар бик күп анда. Хәзер уйлап торам мин, Роберт бабайлар, Ким бабайлар, Фән бабайлар, Кайл бабайлар турында шигырь язырга кирәк бит инде. Ничектер менә ул менә дигән сатирик шигырьләр килеп чыгар икән. Бүгенге заман исемнәр белән бәйле исемнәр әйме. Нинди генә исемнәр юк безнең әбиләр мәсьәләсендә дә анда. Шул ук Илвина әби дип анда әйме. Авылда бит хәзер шушындый әбиләр, шулар пәйда булачак инде. Шулар килде, шулар безнең заман килде бит инде. Шул Лимон бабай дип әйтеп җибәрсәң, Лимон бабай ничек хәлләр дип әйтсә, ну нишләптер татар юморы безнең ныгып калкып чыкмыйча калтыра ул һаманда. Татарның юморы бар аның үзенең. Менә шушы мәзәкләрендә аның юморы, үз мәзәкләрендә, үзенең арасыннан чыккан мәзәкләрендә, авыл мәзәкләрендә. Birinci kitapның чыгуын
туй көткән кәләш кебек түземсезләнеп көтәсең, жан атып көтәсең. Ул китап чыккач, ничек итеп җирдән тәпиләп йөрүмен, ничек очып китмәм дип уйлыйсың. Ниһаять, беренче китабың чыга. Бер дә очып китмисең. Сиңа төртеп күрсәтеп, әнә фәләнев бара. Күреп калыгыз, аның китабы басылып чыккан дип, бер дә артыңнан чапмыйлар. Ниһаять, 10-нчы китабыңда чыга. Анысында туй көткән егет сыман сарыгып көтәсең. Күзләрең белән иркәлисең, битләрен сыйпап сөясең. Китап бит ул синең тырышлыгыңның һәм газапларыңның нәтиҗәсе. Күпме жан җылысы сыйган аларга. Китап бит ул синең балаларың кебек. Алар күбрәк булган саен сиңа рәхәтрәк тә, кыенрак та. Чөнки җаваплылык арта. Йилләр исә, гөлләр үсә, еллар уза, йөри эшли тимер туза. Бер вакытны карчык була матур кыз да, бар нәрсәгә вакыт хуҗа. Вакыт хуҗа. Тузаны чырып ничә мең ел үткән. Иске канун, таш, тәхетләр чырып биткән. Яшәү кеше. Акыл белән сөю калган, жан тетрәнеп, сөям бәгърем дию калган. Яздым шигырь. Мөхөр белән беркетмимен. Шубха килә. Хаклымы мин, хаксызмы мин? Кыю карап горур ычкан беркетме мин? Арып талып аксап килгән атсызмы мин? Күшә агым суда ярга кага. Офык тулып бер туктаусыз болыт ага. Шуңа карап тыныч кына әйтә күңел. Җырла. Ләкин бер нәрсәдә мәңге түгел. Аяз күкләр, зәңгәр күләгәләр, дымлы хушис китерә таң җиле. Гөрләүкләр ага, күкләр зәңгәр, юк, үләсе килми яз көне. Җәй уртасы, арыш сиркәләнә, кышлар сайры яшел куакта, яфрак белән яфрак иркәләнә. Юк, үләсе килми бу чакта. Киң кырлар кышка әзерләнә. Сары яфрак кыя урманнар, киң офыклар карый тәрәзәңә. Юк, үләсе килми туганнар. Кышкы иртә, зәңгәр көртләр ята, җил тынмаган, дөнья тынмаган. Бөртекләп Кар яуган шакта, юк, китәсе килми дөньядан. Яратам мәхәббәт имәнне, бодайлар башларын игәнне, ярсулы елгалар агышын, ямансу көзләрнең сагышын. Яратам яшел үләнне, каеннар шаулаган төннәрне, күгелҗем болытлар акканын, тезелеп тырналар кайтканын. Яратам яңгырлар кыйганын, таңнарда үзәннәр томанын, кешенең көзгедәй намусын, хыялый кичләрнең айлысын. Давыллар дулаган төннәргә күңлемнең сагышын бушатам. Тып-тыныч тымызык көннәрне тынчыган күлләргә охшатам. Дөньяда 1000 кабат сыналган акыллы сүзләрне кабатлыйм. Ялганның алдында сыгылган ялага ирләрне яратмыйм.
өскен жерлерінің гүлі Мәриям, матурлығын өзін жиған гүлі Мәриям. Qılınlarına üstüne koyda gül Meryem, Garmunlu uğramdan dinleyem. Sıdı üsken avul kızı, iri kızı, sandıgaçlı dağlarının yıldızı. Gül Meryem, şundi kurgam mine mirgam gül Meryem. Тұрада бір көршім сұрау бере. Сен не үшін шиғыр язасың? Уле шиғыр язасың да талушканы көп баласың. Сен тырышып қынақ артырсың, матурларсың инде дүнияны. Киіміңде әлләкім түгіл, бүрегіңде искі модылы, мәсхәрелеп күліп үстейіптер. Дан керектір сиңа мұғайын. Ахмақларының ихтирамы керек, мақтаулары керек күн сайын. Ярындайда тырышқан бол, шуңа қарап кісән сүйінсе. Мен машинада жүрейм, шағирлерден шәбірек тұрам, шофер киімше. Замананың ыбыр-шыбырына қарап тұрып көңіл кейінсе, мен тұрмышының тупас шығырына шиғыр білән суғам өзімше. Yıllar yemin көріп көңіл жырлай, мен ғұмірні жырлап өтуші. Бүрік іске жайсыз дейіп тұрмай, ғұмір емін ижат етуші. Кең иділдей ташып yılлараға, гүл үстіне гүллер тамасы, көңіллерге ізгі илхам салай кішілерінің яқты қарашы. Мен ішлеймін яқшы болсын дейіп, файда болсын дейіп халқыма. Мен ішлеймін ялсыз, янып кейіп, өлшәмеше қызмет хақына. Ойларымны, хисләремне түйеп, юл артыннан юллар тізілсін. Замандашның қойнар йөрәгендә күзләремнең нуры түгелсін. Түгелсін дә, шытсын шәшәк булып, ис китәрлек, хайран қалырлық, иман булып, күңелләргә сулып, дөньяларга ташсын матурлык. Киләчәгем, илем, халкым диеп, кылычны кылычка сызлык, кылыч кисмәс кырыч калкан булып, йөрәкләрдә йөрсен горурлык. Хисләр булсын күкләр кебек биек, тойгыларда нәфис гүзәллек, фикерләрдә диңгез кебек киңлек, йөрәкләрдә шигъри гүзәллек. Күңел кирләнсә дә, кием кирләнсә дә, күңел аппак, ялкын итеп кыска гомерне. Хыял белән киләчәккә атлап, сезнең өчен язам шигырьне.
Мен аның шигырьләрен инде 45 жыл буе машинкада бассам, ул үзе сирәк басадырыга, аның басканчы дип үзем бастым инде. Ул шигырьләр җырлар үткән сайын жаңарып тора. Истәлеге белән, әйтер сүзе белән, бу шигырьләр түгел алар чыннан да. Кайсагында менә күңелләрне үзеп куясың, шундый. Бик яратам мин аның ижатын, хөрмәт итәм. Гомер бизәкләре мул хыялда, тирән уйлар йөзә күк тыманда. Бу басулар, бу болыннар ямле, бу дөньялар ямле. Син булганга, шушы җирдә туып үскән чәчәк, көмеш таңнар сиңа нур сибәчәк. Бу дөньялар матур, син булганга, өмет тулы бүген һәм киләчәк. Урман аланында, күл янында, кызыл алма тотып кулларыңда, син көләсең шаян баласыман. Син оҗмахтан чыккан һавасыман. Җир бәхете нурлы күзләреңдә, толымнарың төшкән тезләреңә. Ояласың тәнең аклыгыннан, агачлар һәм кояш шатлыгыннан, кулыңдагы алмаң кояш кебек, кояш кына сиңа юлдаш кебек. Кулыңдагы алмаң йомгак кебек, язмышларны урап куйган кебек. Бәхетле һәм түгәрәк булсын дип, алма кебек бәбиләр тусын дип. Күз карашың җылы назлар сырап, зиһеннәрне ала нурга урап. Үзең гади кебек, үзең серле, дулкын төсе кебек, төрле-төрле. Изге дә кебек син, оятсыз да, гөнаһлы да кебек, гөнаһсыз да. Күзне чагылдыра серле кешең. Мин яратам сине шуның өчен. Җилләрдә тынган инде, күлләрдә тыман инде. Синдә йокла күз нуры, әлли-бәлли былбылы. Әлли-бәлли, әлли-бәлли, әлли-бәлли былбылы.
Равил Файзуллин бүгінгі күнде Тукай ижатын давам еттірушілерінің бірсі һич шексіз Гамил Авзалды. Бұл тематик яқтан да, жанр яғынан да сезілі. Мәсәлән, Нәқи сәнбәткә бағышлап yazылған шиғырлар циклынан шундай юлларны оқибыз. Мен бұл жерде төплі Хуҗа туған. Рәхмәт әйтеп алдым әзірне. Тукай бабиш кулы сыйпап узган һәр шәшәге миңа кадерле. Миңа илләр, йыллар сыры ачык. Төсен таныйм акның, караның, дахиларның иң башына басып, заман үрләренә карадым. Хан заман баттал. Әгәр дә миңа син калган гомереңне Робинзон Крузо кебек япа-ялгыз яшәячәксең. Сиңа ни бары 2 шагыйрьнең генә китапларын алырга рөхсәт итәбез дисәләр, бер сулышта уйламый Тукай белән Авзал исемен әйтер идем ди. Миргазиян Юнус Тукайга якынаюның һәр микдары, һәр микроны шексез кыйммәткә ия. Татар шигъриятендә Тукайга якынай алган шагыйрьләрнең берсе дип Гамил Авзалны атасам, һич ялгышмам шикелле ди. 1977 елда Айлы кишләр һәм Борылып карадым циклына кергән шигырьләр өчен Гамил Авзал республикабызның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясына лайык була. Яндырырдай, көйдерердәй көлү кеше. Безнең кулда иң дәһшәтле корал төсле. Бер нидән дә курыкмаган таш күңелләр хур булудан куркып кала куян төсле. Bu dünyada dusqaylarımın haklıq üstün, qırğılıqның qaldıqları ölü bitsin. Yavuzlıqны, yamanlıqны kuru bilen yandırıq biz, kiydirik biz, külü bilen. Baş tüzətib ara tire, baş avırtqaş ava tüne, brigadığa şikaytirge uran buylap baxun kile. Qapqa bikli, terez aşıq. Arisa basu aşık. Terezeden kul kurine, stakanı mul kurine. Fanidin yaşıp etmez. Kungel aşar şakkayımdı. Tenke sihat. Tutup jiber apayımdı. Ağız itibarat ire. Ahun kile avatune. Kapka bikli. Terez aşık. Latibağa. Basuk aşık. Ahun malay sügünmedi. Çıkıp bulmayı bugün geldi. Ağız itip para tire. Ahun kite avatune. Kapka bikli. Terez aşık. Şakir ağa. Basuk aşık. Kunak jidem iyim tola. Bugün bizde babi toya. Çıkıp bulmayı bugün gine. Tutup jiber birine gine. Ağız itip ara tire, ahun kile, avatune. Kapka bikli, terez aşık. Sarajingi, basuk aşık. Vakit yok diyapayım. Tavarımını satayım. Samagonum şeptiler. Eyde bir stakan tutup jiber. Ağız itip ara tire, ahun kite, avatune. Urna bilen, jiri bilen, jirge yatıp, pırna bilen, ahun jıklay. Temli tüşler kurip, türlü mezegişler kurip, ibiş ana suyine, Meskev abzan midal bire. Малай туды біздің нинди шатлы, икебізге уртак бәхет тапты, үстерәбіз аны избіз киті. Өф итеп, егет үстерәбіз туған илге, мындай асыл егет біздәгінне, тирбәтәбіз йоқлағанын көтті. Öf
itep, öf itep. Zatlı kiyem yefek anağına, Kemli tatlı nerse damağına, Kepiyiri başlı yanağına. Tıptı bitep, tıptı bitep. Yege düşse bu yerse arda, Bebi şağı kaldı indi arda. Gün divanğa yadıp kazbek tarda. Paf paf itep, paf paf itep. Enni davay minem bitne yudar, Enni davay minga sevlet gider, Enni davay paperosta yeger. Tıpta bitep, tıpta bitep. Yege düze bu yerde arda, Bebi şağı kaldı indi arda. Gün divanğa yatıp kazibek tarda. Paf paf itep, paf paf itep. O kırga jiberdik bar mı yanda, Bizning süzne kalmay iske sanda, Konyak işe hazır restoranda. Holt holt itep, holt holt itep. Fikalatlar bilen trendik atay, Aksa sırap bizge dapros yasay. Birmi dursan hazır kıynap baslay. Dep debi dep dep debi dep. Dünyada şunday bir janrlar bek ko'p izlayman, lekin satirik yozuvchi degan status yo'q. Bir qo'ydada onday rasmiy ravishda status yo'q emi. Onun maqtovli ismi de yo'q. Mana Tataristonning satirik yozuvchisi degan maqtovli ismi de bo'la olmaydi. Xalq o'zi qo'ya bu ismni, mana qiziq bitaymi. Xalq o'zi soylab qo'ya shu ismni. Ham ul bek siyrak kishilarga lekin onday. Ul satira degan janr rohatdan tug'magan ekan. Ul mehnatdan tug'gan ekan malay. Fatih Amirxon umr bo'yi Kolyaskada yashagan emi. Abdulla To'qayni bilamiz, ne holda yashaganini emi. Amil Abzalning David 30 yaşından evet ayaksız qolgan kishi. Fenisiya Rulin armiyadan 20 yaşında qo'ydi. Avval gül yumor asarlar yozaydi. Amil Abzalning tag'in bir detal bor, motorgina emi. U SSSRning tarixin shusha she'riy felyetonlar bilan yozgan. Tarix bek zo'r bizning. Nersigina yozilmagan emanda. Nindigina materiallar yo'q. Romanlar, povestlar. Avval shuni she'riy yo'l bilan yozgan SSSR tarixini. Mana bütün kimchiligi, bütün kulagasi, bütün defekti. Nindi ham azgina kelishak, neda kurajchilik etgan olaymi? Hozir azgina narsa qiyg'a beraysan, sudqa beram dilarmi? Shundoq, sudqa gina beram dilar. Har bugungi satirada shundagina. Bugungi satira o qaydir hukm zallarini reportaj, aymi? Ul hozir bugungi satira bizning kriminal seriallardagi epizodlargina ul satira to'g'rindalar. Gamil Abzalning ijodni butunlay to'garaklab bitirmasa satira janrын akringina bizning qalamlar shumarsa edi, yozuvchilarimiz azroq qiyg'ulansa edi endi. Chunki satira ul sanitar janr, ul gil kerak bizga. Tatar tilin saqlab ham o'stiru yillig'i deb e'lon etdikmi? Agar Gamil Abzal isen bo'lgan bo'lsa, ularga tuzatuv kiritildi. Tatar tilin saqlav, o'stiru g'asir etib belgilik yigitlar deyari. Aytiri yo'l shu edi. Lotereyaga Volga falan atsam, bayırmın deyip korkam. Şaytan koşup kıyık yolga ketsem, tayırmın deyip korkam. Zamanadan artta kalıbım var. Üst 90'ım. Ey, nadan bulup görünüden korkam. Biraz nutuk tutsam,
Куркак болып көрінуден куркам, сүзсіз генә тұрсам. Тақыр юлға шәшіррәп шығар едім. Тапталудан куркам, мәшәкатсіз язмыш сырар едім. Аш қалудан куркам. Дұрыс яшим мекен деп шикләнеп қоям. İşte шөбһә туа. Мин куркытып, кырып дөнья куам. Курку мине куа. Якшәмбе көн нурлы иртәдә, кыйма буйларында күләгә. Әсмәбикә килә урамнан, уң кулына тоткан чемодан. Әсмәбикә, җаным ахирәт, безнең эштә сиңа ни кирәк? Бу чемодан нигә кулыңда? Кызыл гөлләр сибим юлыңа. Балакаем, чыктым кияүгә, сезнең эштә торган берәүгә. Якты булсын әсмә уйларың, котлы булсын җаным туйларың. Дүшәмбе көн нурлы иртәдә, кыйма буйларында күләгә. Әсмәбикә килә урамнан, сул кулына тоткан чемодан. Әсмәбикә, җаным ахирәт, аркышта сиңа ни кирәк? Бу чемодан нигә кулыңда? Ал сүгелләр сибим юлыңа. Сезнең эштән кайтам берәүдән. Уңмадым мин достым кияүдән. Кияү түгел, җирән алаша. Минем белән көндә талаша. Сишәмбе көн нурлы иртәдә, кыйма буйларында күләгә. Әсмәбикә килә урамнан, уң кулына тоткан чемодан. Әсмәбикә, җаным, күз нурым, кайсы якка тоттың бу юлың? Балакаем, уңыш бу җәйдә, күрше авылга чыктым кияүгә. Кияү түгел, егет сылтаны. Кичен күрдем мин аны. Егет түгел, пешкән җир җиләк, ак бәхетләр теле, ахирәт. Якты булсын әсмә уйларың, котлы булсын җаным туйларың. Берәр атна инде бу җирдә, килем булып тордың һәр өйдә. Пәнҗешәмбе нурлы иртәдә, кыйма буйларында күләгә. Әсмәбикә ындыр ягыннан кайтып килә күрше авылдан. Әсмәбикә, җаным ахирәт, бу авылда сиңа ни кирәк? Балакаем, күңелем шатлыгы. Кияү түгел, әдәм актыгы. Анасы, убыр, аждаһа, минем белән көндә талаша. Кайтам әле, алма кисәгем, Бәдри сәйфиендә исәбем. Безнең якта чыкмый берәү дә, атнасына 6 кияүгә. Гомер дусты, даими яр кирәк. Әсмәбикә җаным, ахирәт.
барың гүл нарың көз алдымда зифа Гамил абзал менен 20 яшькә өлкән язучы булса да, без аның белән бик якын дуслар идек. Безне нәрсә дуслата? Чөнки ул да, мин дә үзебезнең шаян шигырьләрдән үзебезнең язучыларга багышланган пародияләр язып, шаянда тегендә бастыра идек. Һәм һәрбер шигырыбыз басылганда, шул хәлле шатланып, бер-беребезгә шалтыратып, шырык-шырык көлә-көлә бер-беребезне котлый торган идек. Бер вакытны безнең яшь шагыйребез Мөдәррис Әгъләмов минем турыда пародия язган. Ул булай: Рәхимсез Гәрәй Рәхим бу, шын исеме Гөргөри. 3 тиенлек китабы бар. И пычагым Гөргөри. Шушыны язганда бер мәлне миңа Гамил абзал шалтырата. Ул чакта Әлмәттә яшәйде. Шалтырата һәм шырык-шырык көлә-көлә. Синең турында битте, Мөдәррис Әгъләмов ди, бик мактап сине ди, зурайтып ди, шигырь язган ди. Мин инде әзрәк бурынымда салдым, теге пародияны мактаган булып, Гамил абый миннән көлә янәсе. Бираздан Гамил абыйның бер шигыре чыкты. Шул шигырьгә тоттымда мин пародия яздым. Ул менә булай. Аның шигыре 4 еллык шигырда 4 еллык пародия яздым. Элек шайтан күренеп йөргән диләр. Хәзер инде шайтан үлгән диләр. Ялгыш алар, яши шайтаннар. Менә миндә личный шайтан бар. Дигән шигырь язган да бу. Мин моңар пародия язарга булдым. Аны булай дип яздым. Гамил абзал менә дигән шагыйрь аны бары тормыш аздырган, яхшы шигырьләрен үзе язган, калганнарын шайтан яздырган. Мин көлеп тә җибәрдем, ул тып-тын тора. Ул үзенә шаянлыкны кабул итми иде. Безнең юморист язучылар үзләре шул хәтле шаян шигырь язсалар да, үзләренә пародия язсаң, бер дә кабул итмиләр. Шулай итеп, безнең сөйләшү булды. 1931 елда Кулак гаиләсе дип куылганда Арифка нибары 10 яшь була. Ул туган җире Актаныш районы Такталашык авылына шагыйрь булып танылгач, бары бер мәртәбә 1959 елда кайта. Гәрчә монда кайтып төпләнергә хыялланса да, ләкин җирле үзидарәнең моңа каршы килүе, күрше абзыйларының берсе "Кайттыңмы? Кулак калдыгы" диюе әлеге хыялның тормышка ашмауына сәбәпче була. Мылтык белән куган идең мине, мөлкәтемне талап туган ягым. Сөргернәрдә каргамадым сине, ватан дип сагынып кайттым тагын. Байымагансың син безне талап, кызыл талаучылар үлгән инде. Менә йөрим туган җирне карап. Туган авыл тәмам белгән инде. Наҗар Нәҗми, французларда шагыйрьләр авылларда туалар да, Парижларда үләләр дигән әйтем бар. Вакытында мин Казанны Татар Парижы дип атадым. Гамил абзал Шәрип авылыннан Парижга яки Казанга килмәде. Әлмәттә тукталып калды. Ул заманнарда Язучылар берлегенең Әлмәт бүлегендә гаять талантлы әдәбият һәм телне кайгыртып яшәүче әдипләр тупланып яши. Әлмәттә шын иҗат кайный. Менә Совет чорында сатира чыбыркысын шартлатып иҗат итү язучылар өчен кыюлык кына түгел.
батырлық десең де бик урынны булыр. Ул заманнарда Гамил Авзалның ашы сатирасын сәхнәгә чыгып сөйләүчеләр дә берән-сәрән генә була. Шуларның берсе Россиянең һәм Татарстанның халык артисты, республикабызның Абдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Рауил Шәрәфиев. Hürmetli tadafatçılar, zamanında Gamil Avzal şiirlerin көп okup gördüm. Tege kisede jitmegen kisege akşa tuturdum sonun bilen yaşadım, aşadım. Hazır nerseden başlarga iken. Mene bunda bir yaş kinaycıgı tutura şuna kinyaş bilen başlayayım hele. Gamil Avzal kinyaşı. Üse turgan kadr bulup görünü için. Senin hakta allı güllü fikir girsin. Üzünüz pay, boyu zifa, tüsül şiber, tegirmenge tilin bilen tüttün ciber. Her vakitte şeşrep çıkıp nutuk söyle, sanlar kuşup, kağız falan tutup söyle, yakşı dime, naşar dime, upşı söyle. Kullarını butluy kupşı söyle. Okup çıkkaş, cafa şigep işlep yürüme. Jaylaşınım, rahat yaşa, nuşa kurma. Jitekçinin jalı kolun tuyup kına. Diren yumuşak kreslarda uyup kına. Bu dünyada kimseliksiz kim var deyin? Gerek şakta evveli bel filden siben. Uğuşlarını barlaganda uaydan jil. Gerek şakta evveli bel sibinden fil. Dilli tişli abilarını maktab jiber. Ul abiden üzüne de fayda diyer. Dilin tişli. Başlıklarını tenkitleme. Uz üstüne türlü vuruş kup yükleme. Tütüp taşla. Ağız açpı jibip dursa. Salkın karı degen işke. U barış etsa. Karavulsu babayında sugut taşla. Yatsızdın dik oturup akşala. Tınış karab yakşılıkka yamanlıkka. Ezgine de xatar işke kulun takma. Bilab alıp tınış urun, jaylı urun. Üstel soğup batşalık et. Zepşek baran. Kaybiravlar şulay işlep yürüymele. Sina dostum kinyaş birdim yürü gire. Ali benim eytkenlerini alıp iske. 180 gradusqa girsin işle. Benim sıman durak bolsan, mınsı benim söz. Abi hafızalını kıttırdı. Tun aslında kıyılık. Başını kaplayayım deyip tununu tartan. İsen bulsun demin başkına. Üst kıyılığından korkup yatam. Kıyılık kaygıra aşkıra. Men mi deymen? Men de yigitlerinin dünyada yuvali bulganı. Bulaşkına mena tuttursınlar. Bir silketir idim dünyanı. Gel turudan yarıp turur idim. Tege bunu tutmayın bir gram. Rolünü men bikşep durur idim. Eş avurşul. Bik kurtup duram. Jığılışlarda kulga kağız tutup sikirip turup tenkit iter idim. Tribunu davutlar sular yutup bürokratlan jenen titer idim. Kvartiralası var. Biremdiler. İhtiramım sizge direndiler. Tenkit sözün eytmey kolasın. Edep var bir tukkaya varasın. Jığılışlarda bek tevfikliğine bir kırıda pısıp oturam. Minnen yine kalmakan bu dünya, minnen sonda şovlar buğuram. Eş xatar şol bek korkup duram. Premiyeden kuru kalığın var. Bütün kişi kürep alganda. Yalgış fikir eytip yanığın var. Buri var biteli, urbanda. Eteslenip kanat kağırsın da, başkayına bela alırsın. Üzün tilep, koriza yazırsın. Yazmış, koya varırsın. Pensiyonerlarının işi cayla. Şavlıylar dağlar, davlıylar. Tenkit şıngıskan abiler, pensiyet almıylar.
Пенсияға шыққаш Алла берса, алға таба қию барымын. Тыныш көңіл білән тыныш кесе, дұрыстықны ярып салармын. Қазірге тон астында ятып, тип кәлі де бұра тіп кәлі. Өз алдында яқты шайқатып, жезні дейіп үндәш үттәді. Рахмат. Қызыл балшық прамар телінде. Бригадирі тәртіп фәлән қарап тұра, бір бухалтер қызмет хақын санап тұра, бір технолог сызым сыза, башын қаши, ике малай сүлмәк ясый. Тәпинатшы белей білән тәпин ите, кладавайшы сүлмәкләріне қабыл ите, секретар қыз бұйрық соңра бұйрық ташый, ике малай сүлмәк ясый. Зам начальник тәрәзәдән қарап тұра, ялқаулар деп, әрләп тұра, янап тұра. Начальнигі даттат яса ярсый. Ике малай сүлмәк ясый. Артилгірлі, контор яза, бәйрәм жите, тантаналы отырыш бара. Начальниклар елмайышып, бүләк ала, ике малай датлат тыңлы һәм қол шаба. Равил Шарафиев.
Күтәрелем иртән һәм шык булып төшәм кичләрен. Тел шартлатып читтән карап йөрим оныкларның кылган эшләрен. Бөтен әтрәф мәрмәр, пыяла, чәчәк, хуш бакчалар белән бизәлгән матур заманнарда яшәячәк оныгыма сәлам җибәрәм. Уңган гына кызга өйләндеңме? Без күрмибез әле бишәңне. Син татарча белмисеңдер инде. Здрастите, онок. Исәнме? Исән таза гына ятасызмы? Тәүфиклымы бала чагагыз? Без әбиең белән дөнья артыннан шабабыз да малай, шабабыз. Фараз кылам. Сездә космонавтлар, ракеталар белән күк тулыр. Җанга куәт биргән ак канатлар, шигырьләр һәм җырлар күп булыр. Сез шагыйрьләр булып туарсыз да, шигырьләрдән буарсыз. Карап карыйк, безнең китапларны кайсы киштәләргә куярсыз. Бабайлардан танавыңны бирма, шигырь мәйданында ярышта. Айга менеп Тукай җырын җырла, Такташ шигырьләрен укы Марста. Мин йөземне биреп сезнең якка тәмле татлы уйга талырмын. Кабремә басып киткән чакта табаныңнан үбеп калырмын. Күз алдымда шаулап 100 ел үтте. Тел зинашылары үлеп бетте. Ялганчыга дөнья тар икән. Күңелем һәр көн илгә бәхет көтте. Бәхет көтеп уй киләбен сүтте. Эшчәннәргә бәхет бар икән. Кишләр зәңгәр, таңнар ал икән. Күпме дахилар дөньяга килде, күпме нәбиләр дөньядан китте. Мин һаман да эшлим, мин исән, көнгә карап көлеп йөргән өчен, кешеләргә шатлык биргән өчен. Йөрәгем яшь, күңелем шуг икән, әллә миңа үлем юк микән? Сандуғаш тұнмас инде, Емлі болса да туған жер болмас инде. Сонда тұра мен жигенде, басмаған жер қалмады. Қайда жүрсем де күнгенде, Татарстан таңнары. Сонда тұра мен жигенде, басмаған жер қалмады. Қайда жүрсем де күнгенде, Татарстан таңнары. Зәңгәр тәрәзә қаршында үрмәлі гүлләр үсә. Шишмә буйы тау астында фирүзә җилләр исә. Кызара җәйләр кишенедә алмаларның аллары. Кайда йөрсәм дә исемдә Татарстан таңнары. Janda yakın mımları var, suyu sağışlarında. Basılarda işler ise kızlarının unlanları. Sağındırır isket düşer Tataristan dağları. Basılarda işler ise kızlarının unlanları.
ise kızların olanları sağındırın ister. Tataristan dağları Hürmetli тамашачылар, келген қонақтар, Татарстан Республикасы президенті Қоршындағы татар тілін саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясы сұрауы бойынша Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясы оештырган инде шушы Гамил Авзалның 100 тулуга багышланган әдәби музыкаль кичә ахырына якынлашты. Әлеге кичәнең сценарий авторы Татарстанның атказанган артисты Илтезер Мөхәммәтгалиев. Режиссеры Татарстанның халык Россияның атказанган артисты Илдар Хайруллин. Игътибарыгызга бик зур рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.